Шуннан да төбәкнең диния назаратында әйтүләренә караганда, мәчетләр саны буенча Ульяновск өлкәсе бүген Татарстан белән Башкортстаннан гына калыша икән. Перестройкалар биткәч, бөтен авылларда качан тынычлангач, бөтен булгач, азатлык биргәч, свобода килгәч, халык татарларыбыз тотынды мәчләр басырга. Хәзер күп Ульяновск өлкәсендә мәч авылларда шулай 30 еллык, 20, 25, 30 еллык мәчләр бул сроклары килде хәзер. Борынгы Сымбыр төбәгендәге Шардаклы бистәсе мәчете Яңа Россиянең беренче гыйбадәтханәләренең берсе. Orunu taptım üzüm. Bir yakışız durak orunaydı. Hatta meşit orunsun kayo. İki de şundan. Beni bana yanımdakiler pazar ettiler. Bunda bir 32 yıllık ben oran maşinada işleydim Samasvalda. Baltaydı, kirip bulmaydı. Bir 32 yıllık. Şundan bunda kadar kübüsü merhumlar indi. Nerse meçit salarga sileşip şulay urun bildiler. Başla berüçelerden buldu Ayzatullin devlet çabı. Ol indi materyallar bilen mene urun bilen, urman bilen, ondan sonra halkını jeyiştiriu bilen ol şeğillendi. Şeyben Hazret kagazlar bilen dokument işlerini alıp bardı. Şulay itibarlar İki tanıdığım bulup bu işini şulay alıp gittiler. Сөбән хәзрәт ул вакытта әле Чардаклы районы имам мөхтәсибе булып эшли. Җаен туры китереп хәзрәт мәчет төзү турындагы ниятен әйтер өчен ул чактагы район җитәкчесе Дамир Шәриповка керә. Damir İsmail iyi kulu bilen rıza buldu. Rahmet de gezdi. Ol da kerek bizim avulga da Şardaklıga da. Şulay birinci davru verdi. Төбәк тарихын өйрәнүче Шардаклы районы татарлары турында китап язучы Найла ханым Патиева белдергәнчә, 40-60 елларда район үзәге Шардаклыда татарлар әләни күп булмый. Совет елларында Шардаклы мөселманнары җомга намазларын да кача пысагына булса да, бирдә яшәүче пенсионер Сәбиха апа йортында укыйлар. Ol apam, anın kilini söyledi, men ünlü değil, idenlerine de kum bilen sarı itip yuaydım de, babaylarını şu halde hürmetlep karşılaydık de, inen cinaydım de, indi atına geçten de küngülüm bilen babaylarına, evilerini karşıladık cinaydık de, babaylar da zalda okuylar de, eviler de çarşavasında okuylar de. Cumba namazından sonra babaylar gideydiler, eviler de çiğ içeriye kalaydılar. Elek çasını idegine utkereleriydi, alıp baraydı. Gelezettinov Keşraf babay, Kızılsu yanında İşen Demir degen avul var idi Çardalarında. Ol şundan Мәчетнең 30 еллыгына багышланган тантанада аны төзү эшен башлап йөрүчеләрне, аны саларга булышучыларны искә алдылар. Мәрхүмнәргә дуга кылып, исәннәренә рәхмәт әйттеләр. Бик зур рәхмәт һәммәгезгә дә. Бүген менә шундый матур, якты, йылы мәчеткә шундый чиста, пак, акыллы картлар гери шул мәчеткә. Бүген мәчет һәм аның эшчәнлеге белән Шәрифулла хәзрәт Хисамов җитәкчелек итә. Күптән түгел генә мәчет янәшәсендә мәдрәсәдә дип куйганнар. Хәзер безнең балалар йөриләр, хатыннар йөридә, ике группа йөритәбез кургану, гарәпчә генә пока. Хәзер инде анасын инде уйлыйбыз, татарчада булмасмы дип. Балаларны укытырга татарча дип. Бәйрәм өстәле артына кунак булып килгән район башлыгы Юрий Нестеров мәчет һәм мәхәллә эшчәнлегенә югары бәя бирде. Нинди генә чырлар булмасын, бу мәчет традицион ислам юлыннан тайпылмады диде. Мусульманская община и татарская автономия очень активны у нас в районе. Проводят и помогают в организации администрации района не только мусульманских праздников, но и традиционных татарских. Это и День татарской культуры, очень праздничный, массово проходит в районном доме культуры, ставший уже традиционным. Это и весенний праздник Сабантуй. Бәйрәмдә район башлыгы катнашуыннан файдаланып, мәчет картлары җайлап кына үзләрен борчыган сорау тәкъдимнәрендә әйттеләр. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, Яңа Гасыр каналы.